Әйләнә тирәдәге цифрлы мөхит кеше яшьтән башлап бала тормышының аерылгысыз өлешенә әверелде. Офык мәктәптән тыш эшләр үзәгендәге түгәрәкләргә йөрүче егет-кызлар компьютер чараларын танып белүдән тыш, уен эшчәнлеге белән төрле бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулый. Хәзерге вакытта малайлар яңа технологиялар белән бик кызыксыналар һәм менә ЦВРда шушындый конкурслар үтү алар өчен бик кулай, бик уңайлы дип уйлыйм. Шуңа алар монда теләп килделәр. Менә мин малайларны монда алып килдем. Алар ярышта катнашалар һәм киләчәктә бу аларга нык файда булачак дип уйлыйм. Чөнки именно яңа технологиялар, квадрокоптерлар, компьютерлар алар барысы да киләчәктә актуаль. Без бу илер белән техника белән шөгыльләнәбез. Монда йөрибез, йөртәбез аларны, өйрәнәбез. Йөртергә. Бу елны йөри башладым мин. Кызыксынам итеп, мәктәпне бетергәч туры сакланачакмын диген. Мин ЦВРга йөрим. Мин бик бу ЦВРга йөрүне яратам. Мин дизайнер булырга телим. Миңа рәсемнәр бик якын, мин аларны бик яратып ясыйм. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә шөгыльләнүче балаларга квадрокоптерлар, цифрлы дизайн белән шөгыльләнү өчен планшетлар кайтарылды. Интернет киңлекләрендә аралашуның төрле юллары бар. Яңа җиһазлар балаларга кызыклы шөгыль генә түгел, ә яңа белемнәр алырга да ярдәм итәр дип ышанасы килә. Без инде үзебезнең ЦВРга яңа квадрокоптерлар алдык. Балалар өчен ул именно балалар квадрокоптеры ватылмый торган. Но инде ул беренчедән аларга кызык. Икенчедән яңа төрле навыклар өйрәтә торган әйбереңдә име. Икенчедән менә шул графический дизайн өчен планшетлар алып кайтты инде. Балаларга шулай компьютерда нидер дизайн ягыннан эшләүчеләр килсә, киләчәктә программист булып, ни булып китсәләр. Безнең үзәккә 384 меңлек җиһазлар кайтты. Ул да булса инде 8 дрон, 8 график планшет. Әлеге җиһазларны алырга ярдәм иткән өчен Альберт Оровичка зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бүгенге көндә безнең үзәктә муниципаль ярыш үтә, дрон рейсинг дип атала, һәм графический дизайн буенча ярыш креатив. Әлеге ярышта безнең райцентр мәктәпләре укучылары катнаша. Дрон рейсинг буенча беренче урынны мәктәптән тыш эшләр үзәгенең Офык командасы яулады. Икенче урында Мөслим лицейның лицей командасы, өченче урында Мөслим урта мәктәбенең Тукай командасы. График дизайн буенча хакатонда беренче урынны Мөслим лицей укучысы Әминә Вәлиева алды. Икенче урында мәктәптән тыш эшләр үзәгеннән Нәзилә Нургалиева, өченче урынга Мөслим гимназиясеннән Гөлинә Садикова лаек булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.